Ак Шешекләр бульварында стрит-арт фестивале узды. Тәҗрибәле остазлар җитәкчелегендә яшүсмерләр төрле арт объектлар булдырды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Эшеңдә булган хис кичерешләрне рәсем аша җайларак күрсәтергә. Ак Шешекләр бульварында яшьләргә андый мөмкинлек тудырылды. Стрит-арт фестивале паркларда вандализм проблемасын хәл итү өчен уздырыла. Тәҗрибәле стрит-арт рәссамнарының балаларга һәм яшүсмерләргә әлеге кызыксынуның өстенлекле якларын күрсәтәсе килә. Просто есть понятие критической массы. Аңлыйсызмы, кешеләргә рәссамнар массасы стрит-артның чын сәнгать икәнлеген күрсәтәсе килә. Һәм менә инде без башлап җибәргән фестивальгә кешеләр игътибар итте. Быел алар тагын да тартыла. Һәм 2017 елда Казанда стрит-арт үсеше арту сәбәпле безгә булышалар һәм рәсем ясар өчен мөмкинлекләр тудыралар. Ак Шешекләр бульварында яшүсмерләр Казан рәссам графистлары белән бергә әзерләнгән арт объектларга бизәкләр төшерә алды. Каллиграфия, сынлы сәнгать һәм портрет. Барысына да яңа күзлек аша нәкъ монда карап була иде. Нет, я думаю, еще здесь много работы. Минем монда эшем күп әле. Хәзер тансызлыклар үсәргә җыенам һәм теләсә нинди эшне тагын да яхшыртырга шикләр юк. Рәссам үзе генә әйтә ала, кайчан аның эше тәмам. Нәкъ менә шуңа күрә сәнгатьнең күп кенә әсәрләре дистә еллар дәвамында иҗат ителде. Һәм балаларга әлеге сәнгатьнең дөрес ягын күрсәтәсебез килә. Әйе, әлеге эшләргә карагач рәссамнарның профессиональлеге күренә һәм әлеге эшләрнең чын сәнгать әсәре икәнлегенә инанасың. В ТикТоке, наверное, смотрел видео и как-то вдохновился. В принципе, мы таким образом приобщаем молодежь к украшению парков. Как видите, много художников, и каждый рисует в своем стиле, поэтому они и становятся узнаваемыми. Я же художник. Все приходит само. Алга таба арт объектлар Казан паркларында куелачак. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан ялыклары.